Статистика мәгълүматлары буенча Рәсәйнең автомобиль юллары озынлыгы гына да 1 396 000 километр тәшкил итә, дип башлаган идек бу сезондагы иң беренче тапшыруыбызны. Менә шул юлларның кечкенә генә бер өлеше буйлап иҗат төркемебез Оренбург шәһәренә барып кайтты бу елны. Сәфәребезгә 10 көн вакыт кирәк булды. Көн сайын диярлек юлда булып, маршрутыбызда очраган иң кызыклы һәм тарихи урыннарны күрергә, алар турында сезгә дә сөйләргә тырыштык. Шунысы мөһим, тукталган урыннарыбыз Башкортстанда булса да, Оренбург өлкәсендә булса да, аларның һәрберсе татар тарихы белән бәйле. Күпчелек очракта татарлар нигез салган авылларда әле. Тапшыруны игътибар белән карап баручылар безнең Оренбургка барып җиткәнне күргәндер инде. Шуңа күрә бүгенге чыгарылышта без бу сәфәребезгә йомгак ясарбыз. Аның иң кызыклы урыннарын барларбыз һәм тапшыруларга кермәгән материаллар белән дә уртаклашырбыз. «13 август сәфәребезнең беренче көне. Безнең максат Казаннан кузгалып, Азнакай районы Тымытык авылына барып җитү. Шуңа да карамастан, юл уңаеннан Лаеш районындагы Имәнкискә шәһәрлегенә кереп чыгуны кирәк санадык. Телевидениедә эшләгән кешеләр запас кадрларның бер кайчан да артык булмаганлыгын яхшы аңлый. Дөресен генә әйткәндә, Имәнкискә шәһәрлеген менә шулай өстән күрсәтеп, аңлатып сөйләмәсәң, аның зурлыгы да, ул мәдәният халкының осталыгы, тырышлыгы да күзалланмый. Зур булмаган шәһәрлек әнә шулай бер яктан елга суы белән, икенче яктан тирән йырганак һәм вал белән сакланган. Кызганычка каршы, шәһәрлекнең күрерлек әйберсе шуның белән тәмам. Ләкин аның тарихын тирәнтенрәк өйрәнергә теләүчеләр булса, Казанга, Милли музейга рәхим итегез. Анда бу чор мәдәнияте яхшы тәкъдим ителгән. Алга таба Чистай районындагы Чистай шәһәре янында урнашкан Юкатау шәһәрлеге дә күрсәтеп, сөйләмәсәң беленеп тормый торган урын. Аның турында шәһәр музейларында мәгълүмат барын, әмма тарихи һәйкәлнең үзендә дә бераз мәгълүмат бирелсә комачауламас иде. Ни дисәң дә, шәһәрлек Болгар чорыннан ук билгеле бит инде. Сәфәребездә чираттагы тукталыш Азнакай районы Тымытык авылы. Бу вакытка без инде 12 сәгать юлда булсак та, сәфәребез яңа башланды гына дип әйтсәк тә була. Чөнки моңа кадәр тукталган урыннарда безнең булганыбыз, аларның тарихын барлаганыбыз бар. Ә менә Башкортстан шигендәге Тымытык авылына кадәр килеп җиткән юк иде әле. Шулай да безне биредә беләләр булып чыкты. Болгар төрбәләренә ошап торган келәт. Тимер ишеге дә бар әле. Хәзер мин төшереп чыгыйм тиз генә. Үземә дә. Менә Тәминдәр абыйның йортына терәлеп тора. Карагыз бу галәмәтне. Бу инде ярлык шәрән келәте булмаган. Икешәр йөзәк басып куя торган булганнар моңа. Нәйбәләр шушында. Эт саклый. Тегендә тагын бер ишеге күренә. Менә клапкасы. Менә Әлвит Шакиров дип торады. Менә бит үзе килгән. Кайда Әлвит Шакиров? Менә нигел. Карыйм бит аны. Киләләр. Үлән арасында йөри торган. Ой, мине булай төшереп күрмәп әпкәй. Нигә? Китәле, Шакир китәле. Бер дигән. Бер шундый карчыкларны да бирәләр битәләр. Синең белән мине суган. Тымытыкның тарихына килсәк, ул 17нче гасыр ахырында нигез салынган авыллар рәтендә тора. Саф татар авылы булса да, Тымытык бүгенге көндә дә шартлы рәвештә 3 өлешкә бүленгән. Типтәр ягы, Башкорт ягы һәм Казан очы. Авыл тарихында типтәрләр һәм башкортлар гына яшәгән чорда теркәлүгә карамастан, аңа татарлар нигез салганы төгәл билгеле. Шул ук типтәрләр бу якларга чукындыру сәясәтеннән качып килеп, җир алган татарлар дигән сүз инде ул.
Тымытыкның тагын бер үзенчәлеге авыл зиратының да 3 өлештән торуы. Бер үк зиратның бер ягына мөселманнар, икенче ягына христиан динендәгеләр, алар арасында коммунистлар җирләнгән. Беренче көн сәфәребез 18 сәгать дәвам итеп, Азнакайда кунып, икенче көнне Чатыр тау түбәсеннән Татарстан белән хушлашып, 14 август көнне Башкортстан җирләренә аяк бастык. Юлыбызны дәвам итәбез. Алда безне Октябрьск шәһәре көтә. Якынча 8-9 минуттан без анда барып җитәчәкбез. Алла бирсә. Октябрь шәһәренә без тукталып кына узарбыз. Күпмедер дәрәҗәдә аның тарихын барларбыз, җирле тарихчылар белән. Безнең өчен ул шунысы белән үзенчәлекле. Әлеге шәһәрдә статистик мәгълүматлар буенча 50-дән артык милләт кешесе яши. Нефтчеләр шәһәре буларак төзелгән Октябрьск әлбәттә борынгы шәһәр була алмый. Ул 1937 елда гына төзелә башлый әле. Ләкин тарихының үзенчәлеге шунда, Октябрьский авыллардан үсеп чыккан шәһәр. Әлеге җирлектә Октябрьскка кадәр үк 3 гасыр гомер кичергән Төрекмәнле, Муллино, Нарыш, Московка кебек авыллар шәһәр төзүчеләрне сыендырып, авыр сугыш елларында да ачлыктан саклап килгәннәр. Алар арасыннан Төрекмәнле авылына аерым тукталып узырга булдык. Авылга 1684 елда татарлар нигез салган. 1939 елда биредә 1300 кеше исәпләнә. Бу кадәрле зур авыл шәһәр төзелеше өчен чын таяну ноктасы була әлбәттә. Ләкин ул Октябрьскка булышып кына калмый, үзенең яшәешен үк шәһәр ягына таба бора. Районда безнең тирәдә нефть табылганнан соң, сугыштан соң бөтен халык колхоз эшләрен ташлап шәһәргә күчкәннәр, шәһәрдә нефтчеләр булып киткәннәр. Шуңа да карамастан безнең Төркмәндә төп нәселләр, ныклы нәселләр бик күп, гореф-гадәтләрне саклай белүчеләр бик күп. Шунысы кызык, Октябрьский шәһәре биредәге авыллар арасындагы Шайтан поле дигән бушлыкка урнашкан. Күптән шәһәр эченә кереп, аның бер бистәсе булып яшәсәләр дә, Төрекмәнле халкы бу атаманы бик яхшы хәтерли булып чыкты. Все место, которое внизу, оно называлось Шайтан-поле. И даже если сюда уходил скот, его не возвращали. Здесь было запрещено охотиться, потому что считалось, что это место проклято. А мы здесь живем. Хәзер инде аяк терәп әйтә алабыз, бу сәфәребездә безгә очраган иң бай, өйрәнелгән тарихлы авыл Төмәнәк авылы. 1692 елда нигез салынган әлеге татар авылы бүген дә гөрләп яшәп ята. Авыл тарихына багышланган 2 китаплары, күп санлы нәсел шәҗәрәләре булдырылган Төмәнәк халкының. Монда һәр вакытта килгән татар типтәр, менә шушындый язмалар тарих битендә аны мин язмаган, аны мин тарихтан укып әйтәм, чөнки һәм инде революция бетү белән безнең һәрбер переписта татар дигән, һәрбер переписта безнең татар дигән мәгълүмат. Шулай булгач инде авылыбызга аны бүтән кеше генә үзгәртелми, мин генә үзгәртелмим. Шулай булып туганбыз Ходай Тәгалә каршында һәм шулай торып без Аллаһы бирсә Ходай каршына китәргә язсын үзебез булып. Иң мөһиме, биредә без уникаль музейга да тап булдык. Бабай утары дип аталучы әлеге комплекс Төмәнәктән 1 километр ераклыкта урнашкан һәм кунакларны Төмәнәк авылының төрле чорлардагы яшәеше белән таныштыра. Музейда ял итү, күңел ачу урыны да Бабай утары. Хәерле иртә. Көне салкын булу сәбәпле Фәнзил иртә белән үк киестекләрен киеп чыкты. Ләкин безгә иң ошаган ягы күрсәтеп сөйләрлек уникаль экспонатлар коллекциясе булды. Бу урын зур туристик объект булып үсеп китәр дигән ихлас өметтә калабыз. 16 август сәфәребезнең 4-нче көне.
Без ике авыл, Кандракүл һәм Килем авыллары тарихын барлыйбыз. Менә монда да килеп чыкканнар. О, теге басулар неләрне өтегән җегет түгелме? Юк, теге не, авыл хуҗалыгы буенча түгел, не, Тарих буенча. тарих буенча. Аны тарихтырмы? Мин менә җылгалар неләр яр буйларын Гел басуда инде шул. басуларда йөргән, Әйе, шул- күргән күк değil ан. Басудан кайткан юк инде. Шул егет. Шулайдыр. Беренчедән, Кандракүл авылының табигатен әйтеп үтми ярамый. Чиста сулы, балыкка бай Кандракүле буенда урнашкан әлеге авыл халкы ни өчен электән үк үз җирләренә ябышып торганнарын бик тиз аңлыйсың бу гүзәллекне күргәч. Ни өчен җиргә ябышып ятканнар дисәгез, 1557 елда башкорт ырулары Мәскәү дәүләтенә кушылганнан соң бу җирләр Каңлы ыруыныкы дип таныла. 18 гасырга кадәр җир мәсьәләсе бүтән күтәрелми. Ләкин бу төбәктә 18 гасыр уртасы сәясәтенең үз йөзе, үз исеме бар. Ул Котлымөхәммәд Тәвкилев. 1730 елларда казак җирләрен Рәсәйгә кушу эшендә зур уңыш казанып, Оренбург экспедициясе составына керә һәм Иван Кириллов җитәкчелегендә Оренбург кирмәненә нигез салырга юнәлә Котлымөхәммәд. Үзе белән 6000 кешелек гаскәр дә ияртә. 16 гасыр килүчеләрен бузып, бу җирләрне янәдән буйсындыру башлана ул чорда. Ләкин Кандракүл халкы ул вакытта да үз җирләрен саклап кала. Башта Таулар авылына килә, ул договорлар сакланган, Тевкилевны принимать иткән. Ондан соң ул Килем авылын салдыра үзе. Анда конный заводлар һәм безнең авылларны Килем ягыннан попроситтәмен әйтергә, административ ни белә кысып чыгара ул, ләкин безнекеләр Кандракүлне бирмиләр. Кандракүлне килеп утыралар. Һәм тарихта Тевкилевның нәселләре белән судлашкан грамоталар, хатлар әлдә исән аны менә шу Каңлы китабында аның хатлары 1798 елны безнең авылның старшинасы Султанмурат Утяганов Куракинга язган хаты сакланган һәм транскрипциялар белән татарчасы да перевод ителгән, гарәпчәдән шул Каңлы китабында бастырып чыгарылган даталары ниләре белән. Шушындый Тевкилев белән шушындый административ бәрелешләр була инде. Җир өчен һәм суд Кандракүлләр ягында кала. Полковник Тәвкилев белән бәйле мирас Килем авылында сакланып калган. Әлеге авылда заманында Тәвкилевның утары урнашкан булган. Дөрес, Котлымөхәммәд Тәвкилевның үзе белән бәйле һәйкәлләр калмаган инде. 1766 елда дөнья куйган Явыз Алпавыт белән аның нәселе төзеткән биналарны ярты гасыр вакыт айырып тора. Мәчет белән сарай бер-берсен тулыландырып торсалар да төрле вакытта төзелгәннәр. Мәчет 1821, сарай 1852 елда. Кызганыч, әмма шундый матур һәйкәлләре булуга карамастан, Килем авылына игътибар җитеп бетмәгәне сизелә. Мәчеткә дә соңгы реставрация 1995 елда ук эшләнгән. Сарайда әлегә хуҗасыз тора. 17 һәм 18 август көннәрендә без Уфа шәһәрендә. Казандагы кебек атлаган сайын тарихи мираска юлыкмасак та, бу шәһәр тарихына да бераз күз салдык. Монда да татар эзләрен таптык үзе. Уфа булачак урын бигрәк уңайлы. 3 елга кичкән җирдә. Димәк, 3 яктан
ул ихтимал килүчеләргә, төрле ният белән килүчеләргә бик һәм шик булып торган. Тагын шунысы да хак, менә Уфа инде нугайлардан, калганнардан азат булып, Россияга мөрәҗәгать иткәннән соң, Россия яугирләре килеп, кайга итеп сала башлагач, тирә-яктагы калалардан кешеләрне чакырып китергәннәр. Һәм монда Татар бистәсе дигән урында булган. Менә бездән чак кына арттарак, түбәндерәк Суталака дигән кызык кына елга бар. Суталака. Шул елганың башында Татар бистәсе булган. Димәк, монда Казаннан шәһәрне салдырырга кешеләр китерелгәннәр. Алар да катнашкан. Казанны салганда тәҗрибә туплаган кешеләр монда килеп Уфа калгасында кала итеп оештыруда актив катнашканнар дип әйтергә була. Шунысына игътибар иттек, хәзерге Уфа искиткеч яшел шәһәр. Бирегә нәкъ менә җәй айларында килсәгез, һич үкенмәссез. Уфаның без күрергә өлгергән иң матур тарихи объектлары арасыннан Салават Юлаев һәйкәлен, кайчандыр Уфа кирмәне торган урынга куелган Дуслык монументын һәм Нур театрын аерып әйтеп узам. Чөнки бу өч җиргә барып, тарихын барлап йөрүгенә дә бер көн вакыт таләп итәчәк. Он 9 август көне тулысы белән Стәрлетамак шәһәрендә үтте дисәк тә ялгыш булмас. Машина капоты астыннан куркыныч тавышлар килү сәбәпле, запас частьләр кибете ачылганчы гына шәһәрнең тарихи урыннарын күзәтеп йөргәндә, безгә дә күз атучылар табылды. Уфа шәһәре бар, Оренбург шәһәре бар. Аларның инде аралары белгәнебезчә якынча бүгенге көндә дә 350 километр. Менә шушы ике зур шәһәр, зур үзәк арасында нинди дә булса, әле өстәмә станцияләр булырга тиеш була. Менә шул вакытта инде Ашкадар почта ямы дигән җирлеккә дә башлангыч бирелә. Ул инде хәзерге Стәрлетамак шәһәре. Ям дигән сүз ул почта станциясе дигән сүз. Рәсәйдә 13-нче гасырдан башлап 18-нче гасырга кадәр киң кулланылышта булган термин бу. Почта станциясе генә түгел инде ул, хат ташу, хат алыш урыны гына түгел. Юлда барган кешеләр шушы ямнарга тукталып атлар алыштыра торган булганнар. Бу инде 20-30 чакрым сайын була торган шундый тукталу урыннары. Менә шул вакыттан башланып китә инде Стәрлетамакның тарихы. Ну а почему бы нет? В смысле, я же тоже могу историю города рассказать. Нет, спасибо, мы сами. Якшәмбе көн иртәнге сәгать 7-дә тарих белән шул дәрәҗәдә кызыксынучы кешеләр очрар дип уйламаган идек. Алардан көчкә кутылып, Стәрлетамак тирәсендәге иң танылган табигать һәйкәлләренә, 200 миллион еллык тарихлары булган шиханнарга юнәлдек. Аларның берсе шушы Йөрәктау, русча ул Юрактау дип языла. Икенчесе Куштау. Дөрес, Куштау дигәне аның мин әйткән конус формасындагы шиханга бик ошап бетмәгән. Чөнки ул тау сырты формасында, ләкин ул да шихан. Әлеге шиханнарның яше 230 миллион ел элек. Алар шул вакытта ук барлыкка килгәннәр. Бу Пермь диңгезе төбендәге кораллар. Ягъни без хәзер ул шырга күчсәк, без диңгез төбендә басып торыр идек, ә безнең өстә ким дигәндә 400 метрдан артык диңгез суы булыр иде. Әлеге урыннар туристлар арасында бик популяр инде әйткәнемчә, аеруча Торау-тау, чөнки анда ял өчен туристик маршрутлар, мәгарәләргә керүләр барысы да әйбәтрәк оештырылган. Бу тауларны шулай ук үз итәләр. Бигрәк тә шушы Куштау дигәнен, чөнки анда әле җәй көне генә түгел, кыш көнендә килергә була. Анда чаңгы шуу трассасы оештырылган. Без уйлаган вакыттан бер тәүлеккә соңарып булса да, Стәрлебаш авылына килеп җиттек. Искиткеч тарихлы авыл. Төрле чорларда биредә Болгар җирләреннән сакланып калган Кирмән дә, Казан ханлыгын яклап сугышучы гаскәр дә, ислам үзәге булып күтәрелеп килүче атаклы мәдрәсә дә булган. 17-нче елны Стәрлебашның уртасында өзәгендә 23 бина мәдрәсә булган. 23.
Her birisinde bir halfe. Burada timir bile yapılgan. Buna orta taş kıyma bile uğratıp alıngan. Onu 28 yılına NKVD GPU vaqtda operatsiya o'tkazib, bunda bir prokurorni otib, 87 kishini arestovat etdilar. Стәрлебашның гади авыл түгеллеге аның зиратында да күренә. Моңа кадәр бер генә авылда да бу кадәрле төрбәләр күргән юк иде. Алгарак китеп әйтәм, нинди зур Каргалы авылы зиратында да бу кадәр төрбә күрмәдек сәфәребез вакытында. Стәрлебашта чыннан да күп санлы, зыялы, гыйлемле, дәрәҗәле халык яшәгәне сизелә. Берничә сүз әйтәсең. Монда берничә кеше күмелгән инде, нәселе белән бар. Шул безнең элекке хәзрәтләрнең, хәлфәләрнең, укытучыларның, мәдрәсәнең, имамнарның каберлекләре бит. Бу ничәнче елгылар, бу нәрсә дигән язулар? Монда язулар еллары күрсәтелмәгән шулай. Сүрәләрме инде булар? Монда анау үләнне алып ташларган. Юк, кирәк, мен торсын шунда. Күренеп торсын, ки караганыгыз дигән ай. Юк, аннан түгел ул бит. Сәфәребез ахырына якынлашып килә. Без туган җиребездән 1000 километр ераклыкта. Өйне сагынышып барганда, алда безне якташларыбыз нигез салган авыл көтә дип һич уйламый идек. Сүз Каргалы авылы һәм Оренбург шәһәре турында. Бу ике ноктаны бергә кушып сөйлим, чөнки аларның тарихлары бер-берсенә нык бәйле һәм бер үк максатка хезмәт итә. Урта Азия белән Сәүдәне дипломатик багланышларны җайга салу. Каргалысы да, Оренбургы да татар җирләре. Сәүдә алып бару бит инде ул бик, хөрти эш, куркыныч эш. Сәүдә инде тирә-якта Урта Азия белән барган инде. Хива, Бухара, Самарканд, аларны күп таптаган инде безнең халык бу яктан. Аннан теге яктан килгән караваннарны монда Оренбургда бит инде көтеп торалар, каршы алып түләтергә кирәк бит инде. Пошлины теге бу. Безнең халык Җаек елгасы, ул вакытта әле Җаек булган, Урал түгел. Теге сай җирләрне белеп, чыгып, каршы алып, Оренбургдан 30-40 чакрым читтән бурып алып килеп, монда пошлинсыз туп-туры алып килгәннәр үзбәкләрне, шулай итеп. Сартлар ул вакытта сартып yetkәннәр. Бу сәфәр бездә бик зур горурлык хисе уятты. Бөтен Рәсәйне ит һәм тун май белән тәэмин итеп торучы Каргалы һәм Оренбургны татарлар үтәргән, татарлар тәртиптә тоткан бит. Монда тәвәккәлләп күчеп килгән бабаларыбыз Азиягә юл ачкан, Һиндистанга кадәр барып җиткән, сәүдә иткән, байыган һәм Хөсәйния кебек дистәләгән мәдрәсә, җамигъ мәчетләре, мәктәпләр, типографиялар ачкан, халкын да күтәргән. Татарга тылмаш кирәкми дигән гыйбарәнең тагын бер мәгънәсе шундадыр инде. Безнең халык кая барса да үзенә урын табарга һәм ул урынны гөл итәргә сәләтле. 24 августның иртәнге сагат 3-дә без туган ягыбызга, башкалабыз Казанга кайтып җиттек. Җәмгысе 2000 километр юл урадык. Шушы урында берникадәр нәтиҗәләр дә ясап үтәсе килә. Беренчедән, без татар дөньясының ни дәрәҗәдә киң булганлыгын, аның тарихы ни кадәрле бай булганлыгын үз күзләребез белән күреп сокландык. Икенчедән, без йөргән якларда кемнәр белән генә сөйләшсәк тә, кем белән генә очрашсак та, аларның һәрберсеннән Казанның ни дәрәҗәдә матур икәнлеген ишеттек. Я булмаса, аларның Казанга күптән барган юк, бик матур дип әйтәләр дип моңсуланганнарын да күрдек. Шуңа күрә шушы 10 көн күрмичә торганнан соң Казаныбызга әйләнеп кайтуның ни дәрәҗәдә рәхәт икәнлеген без үзебез генә беләбез. Һәм менә шушы соклану, горурлык хисләрен сезгә дә җиткерә алырбыз дип өметләнәбез. Өченчедән инде Оренбург Уфа якларына барып кайту никадәр генә узак, никадәр генә ерак юллар булып тоелса да, татар дөньясы әлбәттә моның белән генә шикләнми. Шуңа күрә сәфәребезнең соңгысы булмас, алга таба дәвам итәрбез. Киләсе очрашуларга кадәр көннәребез имин, юлларыбыз якты булсын дигән теләктә калабыз.